Илһамның иң куәтле минутларында язучы үзен аңа кемдер кул язманы әйтеп яздырган кебек хис итә. Прозаик, журналист, шагыйрь, сценарист, җәмәгать эшлеклесе Фазил Искәндәр шулай дип әйткән. Бүген иҗади илһам һәм сынаулар турында сөйләшербез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшырының алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда иң масса күләм имтихан. Татарстанда рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы ничек узды? Илһам көтеп, иҗади бәйгедә кем җиңүче булды? Яратып алган героебыз кайта, яңа Буратиноны кайчан күрербез? Россиядә бердәм дәүләт имтиханнары башланды. Беренче булып үз белемнәрен балалар химия, әдәбият һәм география буенча тикшерделәр. 29 майда иң масса күләм имтихан рус теленнән узды. Аны Татарстанның 15 меңнән артык чыгарылыш укучысы тапшырды. Алар арасында 207 укучы сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар. Бу көнне имтиханны 100гә якын урында тапшырдылар. Аларның берсенә Казанның 183 мәктәбенә Татарстанның Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин килде. Эшнең барышын тикшереп, күзәтүчеләр белән аралашты, укучыларга уңышлар теләде. Имтихан бирүчеләргә карата катгый таләпләр куела. Укучылар видеокамералары белән җиһазландырылган аудиторияләрдә утыра. Контроль үлчәү материалларын имтихан оештыручылары якланган каналлар аша ала. Рус теленнән сынау 3,5 сәгать дәвам итә. Укучыларның әзерлекләрен, кәйфләрен Эльвира Җамалетдинова күреп кайтты. Хорошего дня всем, проходим. Всем удачи, ребята, сегодня. Дулкынландыргыч, көтү, металл эзләгеч белән тикшерү һәм аудитория эзләү. Казан укучылары 183 гимназиягә рус теленнән ЕГЭ язарга килгәннәр. Чыгарылыш сыйныф укучыларына үзләре белән иң кирәклесен алырга мөмкин. Бу паспорт, гели каләм һәм сум. Телефон һәм шпаргалкалар бу исемлеккә керми. Татарстан Мәгариф министры сүзләренчә, яхшы әзерләнгән укучыларга алар кирәк тә булмаячак. Шпаргалки должны быть там, где-то дома. Какие пожелания? Самое главное – собраться и сдать ЕГЭ. Аделина следователь булырга тели, шуңа күрә ул имтиханнарга әзерләнүгә төпле карады. Репетиторлар, укытучылар белән мәктәптә һәм өйдә мөстәкыйль биремнәр эшләү. Булар барысы да аның көндәлек тәртибен тәшкил итә иде. Аделина югары балга гына өметләнә. Аның белән бергә нәтиҗә өчен өйдә әти-әнисе дә борчыла. Ә борчылудан чыгарылыш сыйныф укучысына башкаланың иң яхшы югары уку йортына керү хыялы көрәшергә ярдәм итә. У меня есть немного волнения, но в принципе я уверена в себе. Минем бераз дулкынлануым бар, ләкин мин үз-үземә ышанам. Мин ел буе әзерләндем, шуңа күрә имтиханны яхшы язармын дип уйлыйм. Аделинадан тыш Татарстанда рус теле буенча имтиханны быел 15 меңнән артык чыгарылыш укучысы язган. Алар арасында сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән 207 укучы да бар. Республика буенча чыгарылыш укучылары өчен 98 ЕГЭ уздыру пункты бар. Шуларның 15-е өйдә. Минималь балл 24, алтын медальны раслау өчен 70-тән ким түгел. Иң мөһиме, менә шушы 27 бирем килә бит инде. Хәзер унда ала башлыйбыз аны канал буенча, сакланган каналлар буенча. Шуларның әгәр дә 24 баллны җыя икән бала, димәк бу инде порогны, шушы чикне үтте дигән сүз. Әлбәттә, аларның һәрберсенең өмете 100 балл җыю, югары балл җыю, уку йортларына керү, гомумән яхшы аттестат алу. Шуңа күрә бүген без барысына уңышлар телибез. Рус теленнән ЕГЭ язу өчен 3 сәгать ярым вакыт бирелә. Бу вакыт эчендә кабинеттагы хокук бозуларны камералар һәм оештыручылар карыйлар. Аларны махсус волонтерлар күзәтә. Аларның күбесе берничә ел элек үзләре имтихан тапшырган студентлар. Волонтерларның төп бурычы хокук бозуларны ачыклау һәм протоколга кертү. Шулай ук алар еш кына коридорга чыга торган мәктәп укучылары артыннан да күзәтәләр. Иң мөһиме, менә бу имтиханга әзерлек күптән барды. Ул бер ел эчендә генә бара торган әзерлек түгел. Ул еллар дәвамында бара. Моңа мәктәп әзерләнә, укытучылар әзерләнә, балалар әзерләнә. Әлбәттә, әти-әниләр шулай ук борчылалар. Хәзер инде бөтен борчулар артта калырга тиеш.
Узган ел Татарстанда рус теле буенча имтиханның уртача балы 73 булды. Бу нәтиҗә гомуми федераль балдан 4-кә югарырак. 100 балга егыны биргән чыгарылыш сыйныф укучылар арасында республикада 88 кеше булган. Илсур Хадиуллин быел да шундый рейтингны саклап калырга өметләнә. Имтихан нәтиҗәләре июнь уртасында гына билгеле булачак. Минималь чиген үтмәгәннәр 22 июньдә яки 1 июльдә егыны яңадан тапшыра алачак. Илһам аша сынау Казанда Илһам бүтән Россия яшь шагыйрьләр һәм язучылар конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Тантана Габдулла Тукай әдәби музеенда узды. Ел башында игълан ителгән бәйге туган тел көненә багышланган иде. Катнашучылары Татарстаннан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 700-гә якын бала. Укучыларның иҗаты белән шәхсән танышу өчен жюри әгъзалары Казанда, Шаллыда, Әлмәттә, Чистайда һәм Орчада очрашулар үткәрделәр. Инде бүләкләү көнендә катнашучылар өчен төрле әдәби жанрлар буенча шагыйрьләр, прозаиклар, драматурглар һәм журналистлар мастер-класслары оештырдылар. Конкурсның гран-при иясе кем икәнен Эльвина Менәбетдинова белә. Барысына да илһам кирәк, язучыларга һәм шагыйрьләргә бигрәк тә. Сөмбел Хәйбуллина бәйгенең финал этабына Казанга Әлмәттән килде. Бәйгедә беренче тапкыр катнаша. Сөмбел яшь драматург. Ул пьесалар яза. Үземнең шигырьләрем дә бар, шулай ук хикәяләр дә язам. Үземә җаныма якын инде ул драма әсәрләре, пьесаларым бар. Әнвәр Мөхәддинов бәйгенең финалына Арчадан килде. Бәйгедә ул инде икенче тапкыр катнаша һәм инде икенче тапкыр финалга җитә. Әнвәр булачак журналист. Яшь булуына карамастан, аның публицистикада тәҗрибәсе күп. Мин шигырьләр укыйм, хикәяләр укыйм, әмма үзем публицистика номинациясендә катнаштым һәм мәкаләләр, язмалар язам. Мин бу бәйгедә икенче тапкыр катнашам. Мин үзебезнең Арчада Арча Нурбалар телестудиясе бар. Бирдә безнең җитәкчебез Зарипова Зөлфира Манапова шундый бәйге бар, әйдә катнашасыңмы диде дә, теге елны беренче тапкыр һәм шуннан катнаштым. Һәм быел инде уку елы башыннан ук бу бәйгегә әзерләндем, тема сайладым, яздым һәм катнашырга булдым быел да. 42 катнашучы бәйгенең финалына үтте. Иң талантлы яшь шагыйрьләр, әдипләр, драматурглар һәм журналистлар. Бәйгенең барлык 3 этабында алар үз эшләрен күрсәттеләр. Финалда катнашучыларны остаханә көтте. Алар алдында танылган язучылар һәм шагыйрьләр чыгыш ясады. Әйтергә кирәк, агымдагы елда без берникадәр үзгәрешләр керттек әлеге бәйгегә. Дөресен әйткәндә, аның бүләкләү тантанасына. Гадәттә ул безнең туган телләр форумы көнендә генә уза иде. Без әлеге балаларыбызны бар тик сәхнәгә менеп бүләкле идек тә, шуның белән тәмам оныта идек. Агымдагы елда без әлеге балаларыбыз, безнең җиңүче призер балаларыбыз ниндидер бер багаж белән кайтып китсен дигән шундый максат куйдык үзебезгә. Һәм инде менә Габдулла Тукай исемендәге мемориаль музей җитәкчелеге белән берлектә әлеге музейның базасында без язучылар берлеге белән берлектә без 4 юнәлеш буенча менә шу номинация буенча остахана булдырдык. Әлеге остаханаларда безнең балаларыбыз үзләренең иҗатлары белән таныштырып үтәләр һәм инде әдипләрдән нинди дә булса тәнкыйди фикер, яисә ниндидер мактау сүзләре ишетергә һәм инде үзенә күрә остахана мастер-класс күрсәтергә тырышабыз. Ләкин бүләкләр моның белән генә бетми. Финалистлар өчен төп бүләк альманах. Аны ел саен ясыйлар. Җыентыкка катнашучыларның иң яхшы эшләре керә. Шигырьләр, хикәяләр һәм мәкаләләр. Балалар өчен бу мотивация. Җыентыкка басма иҗатны популярлаштыруга ярдәм итә. Катнашкан балаларыбызның күп кенә әсәрләре дип әйтик, иҗат җимешләре үзләренең яшәгән төбәкләрендә, район гәзитләрендә, журналларында да урын таба. Менә безне дә сөендерә ул. Безнең аркылы, безнең бәйге аркылы аларның бар мөмкинлек республикадагы периодик басмаларда, балалар өчен басмаларда да басылып чыгарга. Чөнки альманах ул аркылы алар үзләрен таныта алалар. Һәм инде киләчәктә менә шулай итеп бермә-бер үзенең тәҗрибәсен арттырып, яңа әсәрләрен булдырып, ул безнең республиканың басмаларында да урын алырга мөмкин. Бәйгенең төп максаты телгә мәхәббәт. Туган телдә иҗат итәргә теләк тәрбияләү, шулай ук яшь талантларны табу һәм аларның иҗатын популярлаштыру.
Илхам Бөтен Россия бәйгесе. Ул республикада инде 9-нчы ел үткәрелә. Бәйгедә 12-16 яшьлек укучылар катнаша. Быел катнашучылар саны 700 диярлек кешегә җитте. Финалга 42 катнашучы чыкты. Гран-при исемен Балташ районнан катнашучы Эльвина Иванова алды. Бүген оештыручылар бәйгене популярлаштыруны максат итеп куялар. Бәйгедә якындагы районнар гына түгел, илнең барлык төбәкләре дә катнашсын өчен. Чыгарылыш сыйныф укучылары мәктәптә соңгы көннәрен ничек үткәрделәр? Һәм дә әллә Буратино кайтамы? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлем дуслар, җәйге каникуллар башлану белән котларга рөхсәт итегез. Майның соңгы атналары укучылар өчен аеруча тулкынландыргыч булгандыр. Чөнки соңгы коңгырау, төрле чыгарылыш чараларына әзерлек, ул зур көч һәм энергия сорый. Бу соңгы атнаны укучылар ничек үткәрде? Бу хакта алдагы минутларда. Быел мәктәпне күпме укучы тамамлаган? Беләсезме? Юк икән, алдагы соннарны язып куегыз. Быел мәктәп белән Татарстанда 15 меңгә якын укучы саубуллашкан. Бу бит тулы район үзәгендә яшәүче халык күләменә тиң дигән сүз. Соңгы коңгырау шалтырап, алар зур тормыш юлына аяк баса. Бу 11 ел алар өчен мәңгегә хәтерләренә кирип калачак. Безнең укучылар тәрбияле, һәм үз укытучыларының онытмый. Чираттагы язмада алар менә ничек итеп рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. И вклад, из которого вышли мы, такими, как есть. И такими, как надо. Потому что, когда мы росли, вы всегда были рядом. Иң кечкенә кыз мәктәпне тәмамлый. Чыгарылыш сыйныф укучылары арасында быел Полина Скорик та бар. Ул шулай ук 11-нче сыйныфны тәмамлый. Ләкин шунысы гаҗәп, ул Россиядә мәктәпне тәмамлаучылар арасында иң кечкенә буйлы укучы буларак теркәлә. Баксаң, аның буе нибары 80 сантиметр икән. Моның барысына да сирәк булган авыру сәбәпче. Полина исә бик тормыш ярата торган кыз һәм менеджмент юнәлеше буенча читтән торып укырга керергә җыена. Моннан тыш ул әле актерлык осталыгына да ия. Аны Доктор Рихтер дигән сериалда да күрергә була. Менә бит, хыялларга ирешү өчен кечкенә буй киртә була алмый. Һөнәр фестивале. Зәй районында 7-нче мәктәбендә соңгы атна бик зур вакыйгага бай була. Биредә исә һөнәрләр фестивале уза. Аның тәртибе буенча ел дәвамында укучылар үзләрен төрле һөнәрләрдә сыный. Ә финалда уларга барлык өйрәнгәннәрен күрсәтү мөмкинлеге туа. Карцинов үз проекты белән чыгыш ясый. Шунысын да әйтергә кирәк, 7-нче мәктәпнең энергетика компаниясе белән килешүе бар икән. Аның буенча алар бу тармактагы һөнәрләрне өйрәнә ала. Миңа калса, мәктәп бусагасыннан ук кем булырга теләгәнеңне билгеләп кую, хыялыңа атлау бик дөрес эш. Наши специалисты-мастера приходят сюда, дают мастер-классы, показывают, как нужно работать, рассказывают о преимуществах профессии энергетика. Җәйгә нинди планнар? Мәктәп укучылары чираттагы сораштыруларда катнашкан. Көтеп алган каникулларда алар ял итеп кенә ятарга җыенмый. Сораштырылган 1000-дән артык укучының 42% укырга һәм ял итәргә, 28% төрле түгәрәкләргә йөрергә һәм ял итәргә җыена. Аларның нибары 18% гына үзләрен 9-нчы ялга багышларга җыена икән. Әле бит эшләүчеләр дә юк түгел, әти-әнигә ярдәм итүчеләр. Бер сүз белән әйткәндә, каникуллар файдалы булсын. Это мой брат Витек. Здравствуй. Вот привел тебе. Витек? Буратино экраннарга койды. Чыннан да бу яңалыкны режиссер Игорь Волошин хәбәр итә. Алексей Толстой хакиятен беренче тапкыр 1959 елда экранлаштырылган булалар. Ул вакытта Совет мультфильмы чыга, 1975 елда Буратино мюзиклы. Инде яңартылган геройны без зур экраннарда 2025 елда күрә алачакбыз. Димәк, көтәбез. Әлегә балачакта без карап үскән мультфильмны искә алыйк. Как мне его назвать? Вот как. Назову-ка я его Буратино. Бу атнага менә шулар очрашырбыз. Сәламәт булыгыз.
Илһам ул шигъриятта да, геометрияда да кирәк, дип язган бөек рус шагыйре Александр Пушкин. Аның туган көнен 6 июньдә билгеләп үтәләр. Заманча әдәби рус теленең барлыкка килүе өчен без нәкъ аңа бурычлы. Җәй башы күңелле, котлы булсын. Уңышлар телибез. Исән сау булыгыз.